Яңа уку сезоны башланды. Әти-әниләр балаларын җитәкләп белем йортына юл алдылар. Онытылмас мәктәп еллары. 11 ел буе тырышып укыйбыз да, анда алган фәннәр күбесе хәтердән дә төшеп кала. Җырчыларыбыз мәктәп программасын яхшы хәтерли микән? Мин моны тикшереп карарга булдым. Татар җырчылары белән кичкенә генә тест оештырдым. Нәтиҗәсен үзегез күрерсез. Ничә ел элек мәктәпне тәмамлаганың? Мин тәмамладым 7 ел. 8 ел элек мәктәпне тәмамладым. Мәктәпне ничә ел элек тәмамлаганың? Так, 99 елда. Эльвира, мәктәпне ничә ел элек бетердең? Менә шуны искә төшерә аласыңмы? Примерно. Әлбәттә искә төшерә алам, 2002 елда. Хәзер әйтәм, 6 ел үтте инде. 6 ел үтте. Әйдә. Шалтыраталар. Керегез, яңа керегез. Мөнирнең беренче класс җитәкчесе шалтырата. Лариса Ивановна, первая учительница. Сез үзегез ничә ел элек бетергәнегез мәктәпне хәтерлисезме? 25 ел элек, менә быел булды 25 ел. 2012 елда, 1987 елда бетердек мәктәпне. Фирдус, ничә ел мәктәпне бетергәнең? Менә яңа уку сезоны башланды бит инде, димә? Ничә ел мәктәпне бетердең? Ничәнче елда? Искә төшерә. Бүген ничәнче ел әле? 12 ел бүген. 1999 елда мәктәпне 98дә, Аллага шөкер. 14 ел. Эшле билгеләренә бетереп чыктым. Чөнки минем 4ледә булган булыр иде. Минем әти мәрхүм инде, әтием главный энергетик булып эшләде. Не укытучы апага лампочка җитмәде. Әтинең лампочкасы беткән иде. Шуңа күрә 4легә, шуңа күрә эшлегенә булды инде. Айрат, тәбриклибез син. Мәктәп еллары дигән программада катнашасың. Искә төшерик әле, ничәнче елда мәктәпне бетердең, ничә ел узган мәктәп бетергәнгә? Бик әйбәт сорау әле бу. Айвас. Беләсеңме, 2000дә ялгышмасам әгәр дә 2002дә бетердем мин. Привет, Гөлназ. Привет, Айвас. Сәлам, Айвас. Яңа уку сезоны башланды. Синең әле иртәрәк балаңа барырга. Ләкин искә төшер әле, син ничә ел элек бетердең мәктәпне? Яки ничәнче елда? Мин шунысын әйтә алам, киләсе елга, 2013 елда минем мәктәп бетерүемә 10 ел була. 9 ел була инде. Әлегә 9. Математика. Математика белән мин үзем дә белмәсем ничәнче елда бетергәнемне. Миңа бер класста укыган кыз шалтыратты да, Гөлназ, 10 ел була бит безгә дип әйткәч, мин о дип уйлап куйдым. Нәрсә ул Купрум? Химия, нәрсә ул Купрум? Купром. Укроп турында әйтәләр штеле. Купром. Сейчас скажу, кальций, нет? Астагфирулла. Ой, мала, мен химия дәресләрендә бик сирәкләгә дирим, чөнки ул теге, укытучысы белән яхшы тыгыз элемтәдә. Бау ике. Бодрум. Нәрсә ул Купрум? Химический элемент инде ул. Нинди химический элемент? Купром нәрсә соң ул? Капрон ясыйтырга нәрсә түгел микән ул? Купром. Нәрсә соң? Мин дә шулай димәдем. Нәрсә соң ул? Күкер түгелме ул? Купром. Купром. Нәрсә соң ул? Сезгә сорау. Мин синнән сорау бирәм, нәрсә соң ул? Мин беләм нәрсә икән. Купромның нәрсә икәнен җавап бирә алмыйм, Айвас. Меч әйтәләр. Мед. Нәрсәдер инде ул? Нәрсә ул аурум? Берәр исеме бармы аның химик матдәнең? Купром, мин беләм, ул Менделеев таблицасында Купром. Менделеев таблицасын кем уйлап тапкан? Менделеев. Мин тоже беләм дә, но синнән ништәсе килә? Миннән ништәсе килә менә? Ул Купром тимер ул да. Дөреслектә ул бакыр иде, ялган адам мин сезне. Нинди матдә? Химик матдә. Айвас, син әзрәк минем башымны катырма, минем концерт топ парасын бар, шуңа күрә. 7-не 8-гә тапарларга шинчә була. 8-ң 48. 48. Так, 8-ң безнең була, ничә 64. Димәк, 7-8-ң 50 ничәдер булырга тиеш. 7-8-ң 24 ми санал? 7-8-36. 7-7-ң 49, 7-8-ң 54. 7-8-ң 56. Так, 7-8-ң 56 ахрын. 56. Бик дөрес. 7-8-ң 56. 56. Физика, амперларда нәрсә үлчиләр? Амперларда. Амперларда үлчиләр не? Көчәнеш, напряжение. Вольт, ампер. Ялгышмасам, амперлар белән лампочкаларны түгелме? Энергия, электричество. Ваты. Амперларда ват үлчиләр ярый. Вольтларны. Менә физика белән минем эшләр бик кыен иде. Ләкин шулай да амперлар белән мин каядыр ут көчен үлчиләр дип уйлыйм. Сила тока. Электричество. Амперлар ток. Амперларда үлчиләр токның көчен ялгышмасам. Нинди? Ток. Эсперанто нәрсә ул? Эсперанто.
Эсперанто ол Қазандағы урам деп айтмақшы едім мен, ләкин ол бүйік шақысы біздің есе. Ненде бүйік шақысы яны білмеймін. Эсперанто урам нәрсе болса енді? Урам? Қазан урамы? Біздің урамы Қазанда. Эсперанто это... Физик, по-моему, или химик. Да. Эсперанто ол тоқталыш. Тоқталыш. Эсперанто, ну, ең бірінші башқа келген әйбір ол урам деп айтамыз. Біз Эсперанто, мысын айту, ауыррақ эсперанто урамын білем әлбәтте. Эсперанто урамы бар еді. Турцияның баш қаласы. Анталия. Баш қаласы. Столица. Столица Стамбул. Истанбул. Так, Турцияның баш қаласы. Илнар Сәфиев, Турцияның баш қаласы. Анкара. Стамбул ма, Анкара? Стамбул үзгәрді Анкараға. Анкара. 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 Біләдірем я өтіп кеттім шәлі недавно. СССР. Нешік расшифровываться етілі? Страна Советских Союзов. Союз социалистических республик. Біләдірем мен қара. Оқығанда біләдірем, ұнттым енді. Совет. Социалистических. Неше кәлі тағын? Республика енді, ақыры. Совет социалистических республик. Әбәу. Совет Социалистических Республикінде. Совет, Союз, Республика менде. Бекдерес. Союз советских социалистических республик. Союз Советских Социалистических Республик. Айтылашылай тезгіне айта алмайым. Союз Советских Социалистических Республик. Советский, неше кәлі анда жігіттер. Союз әлбәтті. Союз, нерушими. Атлантидадан инде пингвинар яши. Нинди пингвинлар, атлантический пингвинлар яши. Қора кештімлі, қызыл бірінлі. Мотор. Обычный, наверное. Королевский, по-моему. Королевский яры. Лақаралы. Ақлы қаралы. Вот это да. Пингвины білмеймін. Зур. Но не де пингвинар. Нәсілі пингвинар. Ақ түшілер, шынды арқалар, бүтіншілері қора пингвинар. Королевский пингвиндар. Бірнеде пингвин да жоқ. Нәрсеге? Атлантида бітіл су түбіне кеткен. Шәһәр. Су түбіне кеткен шәһәр. Дүртнің тамырын нольға бүлгешінше бола. 2. 41. 4 болайында? Нешек? 0, по-моему. 0? Вообще не делится. 0 бола? Бүлгеш 0. Нольға менімше бүлерге ярамай бұғай. Тапқырларға ярамай. Сен кім айтты аны? Оқтыш айтты. Дүртінің тамырын нольға бүлгеші бұла. Тамырын нольға бүлгеш. Дүрт. Қазан Татарстанның баш қаласы. Шын айта аласың ма инглишше? Қазан Татарстанның баш қаласы. Мен немецкий изучал. Короче, шел. Қазын екенім білем. Қазын нәрсесің әлі? Біраздан жауап берсем ярай ма сұрауға? State. Қазан Татарстанның баш қаласы. Казан... Что-то, Репаблик... Кацан. Казань. Центр Татарстан. My family is not large. Казан, capital Татарстан. Казан... Мына қазір шын айт. Инглишше. Қазан Татарстанның баш қаласы. Қазан Татарстанның баш қаласы. Рус тіліндегі келішлерін ескерчірек әлі. Падежи. Именительный, винительный, родительный. Так, именительный, родительный, дательный, творительный, существительный, что-то. Фердусительный. Именительный падеж, родительный падеж, винительный падеж. Родительный, дательный, именительный, винительный. Винительный падеж, именительный падеж, дательный падеж. Ой, именительный падеж. Ең бірінші шынсыңына білем. Рус тілінде мен шынсыңына еретайдым. Именительный, винительный, делительный, даған енді падежлар бар анда? Мен әне рус оқытышсайны, конечно. Оқытқан ей заманда, қатырлаймын қая просто. Притяжительный. Родительный падеж, потом какой еще? Предательный. Предательный? Нет. Предложный падеж, точно, предложный падеж. Гүлнар Сафарова қашан родительный падеж жасады әлі біздің? 21 августа. Фердусительный бар ма? Фердусительный вещь бар.
Мунирительный падеж, а и мунирительный падеж тоже есть. Я ты ай нәрселе алманың алмадан алмаға татарша була. Именительный падеж, роительный падеж, винительный, дательный. Африканың башкаласы. Подожди, хәзер үлегәле. Нишләп сез менә монда концертның уртасында киләсез дә бөтен фикерләр чуалган вакытта бу сорауларны бирәсез? Африканы каны инде? Әлеге сорауга син үзең җавап бирәсең? Беләсең? Мин юк. Столица Африки, ну там вообще, в принципе, столицы нет. Там все, там Африка. Аның башкаласы юк. Юк. Бу континент бит. Континент. Африканың башкаласы юк бит инде, башкаласы. Африка бит инде материк. Африканың башкасы Илнар. Куала-Лумпуру. Дөресме? Ну, мин белмим. Чөнки континент. Не существует такого. Африка это континент. Мадагаскар. Или Нигерия? Нигерия. Yok, hadi ol. Nigeriya. Точно сен? Дөрес мыйкмы? Африканың башкаласы юк. Африка ул континент. Ишкә бәйләдем, иштә күп була Илнас Гариповка. Әле мин бик шат инде эшле алсалар гайлызлар, эшле алгач диплом бирәләр. Әле яр икере түгел. 3нче класс программасына менә шулай дип җавап бирде безнең әлеге яшь гаилә. Рәхмәт аларга. Дәвам итегез шулай итеп өйрәнүне мәктәп программасын. Дөрес, Ренат абый, рәхмәт сезгә. Гөлназ Сафарова мәктәпне бетергәндә кызыл диплом белән чыккан иде, күреп торабыз. 9 ел үзенекен медаль белән чыктың. 9 ел үзенекен эшләгән Сафарова барлык белгән предметларын онда бетергән. Айрат Ильясов мәктәп еллары программасында. Молодец. Африканың башкасы континент. Куала-Лумпуру главное дело. Куала-Лумпуру.